Барыгызга да ассаламу алейкум. Бер вакыт бер дини мәҗлестә үлем турында вәгазь сөйләргә туры килде. Һәм вәгазь сөйләгән вакытта бер абзый кинәт кенә сүзне бүлеп: "Хәзрәт, җитәр. Күпме үлем турында сөйләргә була инде. Без мондый мәҗлескә күңел ачырга, аралашырга һәм сөйләшергә килдек. Ә син безгә үлем сөйлисең", дип әйтте. Шул вакыт мин кинәт кенә аптырап калдым. Үлем бит инде ул шул тиклем гади һәм табигый күренеш, һәрбер кешегә килә торган. Нигә бу абзыйның ачуы килде икән? Чөнки адәм баласы яшәгән вакытта, дөнья куган вакытта, дөнья мәшәкатьләренә баткан вакытта онытылып китә икән. Һәм кайчан аңа үлем дигән сүзне ишеттерәләр, исенә төшерәләр, үлем турында сөйли башлыйлар, аның ачуы килә. Чөнки шулай рәхәт кенә яшәп ятканда, аның берничек тә кабул итәсе килми бүген иртәгә үзенең бу дөньядан китеп баруын. Шуңа күрә дә аның ачуы килә. Шуның белән мәҗлес тәмамланды һәм без өйләргә кайтыштык. Бер ярты ел вакыт үтеп киткәчтән, намаз укыган вакытта телефон шылтырады. Намазны укып бетергәч, телефонны алып, кире шылтыраттым да, бер апа әйтә: "Хәзрәт, ди, тормыш иптәшем китеп барды, озатырга килерсез әле", ди. Икенче көнне әйтелгән адрес буенча бардым, өйгә кердем, халык җыелган, туганнар, балалар елый һәм мәйеттән кырына килеп, битенә карасам, теге ярты ел элек күрешкән абзый ята. Шуннан нәрсә булды дип сорагач, бер ярты ел элек чамасы үпкә чире белән авырый башлаган иде дип әйттеләр. Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә: "Куллу нафсин заиқатул маут", ди. Һәрбер җан иясе үлем татыячак.